Сарытау шәһәрендә Идел елгасын кичүче әлеге күпер татар даласына юл ача. Күпернең икенче ягында шактый күп татар авыллары урнашкан. Алар бөтенләй башка шартларда, ләкин бергә укмашып яши. Күпчелек татар авыллары Казакстан чигенә кадәр барып җитә. Менә ул элеккеге Алтын Урда даласы һәм шул далада яткан татар авыллары. Бу Сарытау өлкәсенең Дергач районы. Биредә 3 татар авылы. Ул нәкъ Россия чигендә урнашкан диярлек. Биредән Казакстанга бары тик 25 чакрым гына. Һәм шушы далада татарның шанлы тарихи җилләре исәкли. Верхазовка авылы. Татарлар аны Илмин дип атап йөртә, чөнки авыл тирәсендә күлләр һәм елгалар булган. Бу Сарытау өлкәсенең Дергач районында иң зур татар авылларының берсе. Далада чикне саклар өчен татар авылларының бер өлешен заманында шушында күчереп утырталар. Дәүләткә, патшага хезмәт иткәнгәме, халык монда тугры, ләкин үз сүздә һәм үзенекен саклаучы. Шуның бер мисалы, Илмин халкы Дәхри Совет хакимиятенә каршы чыгып үзләренең иң борынгы мәчетен саклап калган. Гади генә гыйбадәтханә булып тоелса да, ул 1870 елда ук салына. Бу мәчетне саклап калырга, саклап калучылар да монда күп кешеләр инде булды. Бер дигән Әмир дигән бабабыз шул мәчетне килгәннәр өлкә ватарга, тетәргә, тиек манараларын төшерергә. Безнең авылыбызда инде 5 мәчет булган. 5 мәчетнең инде 4-сен теткәннәр, бүрәннәрдән төзелгән монара киләләр. Шул бабабыз да чыгып чалгы белән әтәди кисәм кафирләр тимәгез мәчетне шунарга буламыдыр диясең, Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән шул мәчет калгандыр, шаһид булып кеше чыккан. Шуны каршылап алырга шунардан да уйлыйбыз. 16 ел имам булып эшләүче Ринат хәзрәт сөйләвенчә, җомга намазына 30лап кеше җыела. Күп түгел, ләкин аз да түгел. Чөнки авылда бүген 500 кеше генә гомер итә, ә заманында 3700ләп кеше яшәгән. 100% татарлар яши безнең авылыбызда. Булай инде булган безнең элки еллардан алсак инде 3800 кеше дә булып алган, 4000 дә булып алган, 2800 дә булып алган. Колхоз булганда 16 татар куйгана иде, яшәдек, сыерлар белән, сарыклар, барсы да бар иде инде. Илмин авылы элек-электән үзенең кул осталары белән дан тоткан. Менә бер мисал шушы музейда тәкъдим ителгән әлеге шкаф һәм ятакка инде 100 ел, бер гасырдан артык вакыт узган. Бу мәктәпнең музее белем йорты өчен мәгънәсендә авылның мәдәни үзәге дә булып тора. Дөрес, укучылар саны азая диләр. Безнең мәктәп тарихы 19 гасырның 30 елларында башлана. Беренче мәктәп төзелә иске мәчетнең такталарыннан авыл кеше белән 37 елны 7 еллык мәктәп була. 67 елдан мәктәп безнеке статус ала, урта мәктәп статусын. 71 елда хәзерге бина, яңа бинага 700 бала килә мәктәпкә. Авыл гөрли ул вакытта. Аннары 71 елдан 2014 елга тике мәктәп үзенең урта мәктәп статусын дәвам итте. Балалар әзәйде, 14 бала гына калды мәктәптә. Бүгенге көндә 18 бала. Мәктәп хәзер основной булды инде. Нәкъ шушы мәктәптә дөрес иске бинасында Муса Җәлил дә булган. Бу авыл турында ул булай дип яза. Идел мине ерак алып китсә дә, йөрәк сезнең кырларда. Сез булырсыз минем җырланмаган килер яңа җырларда. 1933 ел. Илмин авылы өченче мәгънәсендә бу тарихи йорт санала. Чөнки биредә 1933 елның 23 мартыннан 11 июленә кадәр шагыйрь Муса Җәлил яшәгән. Биргә ул командировкага җибәрелгән була. Авылда Муса Җәлилнең авылга килүе буенча нинди истәлекләр сакланган?
Өлкәннәр сөйләгән буенча, Муса Җәлил килгәч, гайшык булган, хатта шушы Фәрүзә кызга улланырга шигырьләр багышлаган. Ama bu bir de 2 ay гына калмаган командировка. Тагын 1 елга, 1 айга соң торган, задержался. Һәм менә йортка үтәбез. Безне монда инде 62 ел шушы йортта яшәүче Рәйсә ханым Газизова каршы ала. Сез чын мәгънәсендә тарихи йортта яшисез, әйме? Монда инде 59 ел бабам белән төшкән. Ну, ул нәшит иткән каннамның шул дамирның инде әтисенең, әнисенең инде уллары булган. Талга белән Талхат. Ул аларны багышкан. Татарча укыйсыз, язасыз? Укыйм, журналларны, газетларны ва та кирәкле аятларны укыйм. Телевизор карыйсызмы? Карыйм, телевизорда Нәрсә карыйсыз? Казанны күпчелеге багам. Илмин авылы янында тагын 2 татар авылы бар. Сафарка белән Алтата. Из-за отсутствия годового осадка киптеләр. Кышка көнне кар юк, язга көнне яңгыр юк. Кышка көнне кар булмагач, бабаларга төшем. Су мәсьәләсе генә түгел, Дергәч районындагы татар авылларында социаль проблемалар һәм эш урыннары мәсьәләсе хәл ителмәгән. Монда кырыс климат, игенчелек белән шөгыльләнер өчен рисклы урын санала. Бәлки, шул сәбәптәндер татар авылларында яшәүчеләр саны елдан-ел кими бара. Бу хакта инде киләсе репортажларда сөйләрбез. Айза Шаймарданов, Татарлар, Сарытау өлкәсе.